Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Мөхтәрәм, кадерле авылдашлар, мөхтәрәм райондашлар, Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Чиксез рәхмәтлебез Аллаһу субхана ва таалагә. Шушындый көннәрне дә күрергә насыйп кылды. Бүген дә аның Аллаһның кушуы буенча шушындый зур проектка ирештек, Аллага шөкер. Шушы проектта катнашканнарыбызга да, үзебезнең районыбызның хакимиятенә, авыл советыбызга һәм шушы баннерны элешкән, бик ярдәм кулын сузган үзебезнең Наил Мәгъсумович, аның ярдәмчеләренә һәм дә үзебезнең кардәшләребезгә һәм шушы баннерны эшләгән туганнарыбызга. Бу баннерның, шушы проектның булу сәбәбе дә, мөхтәрәм җәмәгать, динебезне алга табан баруын, динебезнең күтәрелүен, үзебезнең халкыбыз арасында тынычлык таратуын, фитнәләр булмасын дип, Аллаһның кушканнарын үтүләребезне, тыйганнан тыелуларыбызны Аллаһу Субхану ва Тәгалә насыйп кылсын дип, һәм дә үзебезнең районыбызны гына алганда да, ничәмә милләт яшәвебезнә карамастан, шушы көнгә чаклы берлектә яшәп килдек һәм Аллаһ Тәгалә алдагы көннәребездә дә һәм елларыбызда да тату булып, иминлектә, тынычлыкта, сәламәт булып, иманлы булып яшәүләребезне, балаларыбызның игелекләрен күреп, оныкаларыбызның игелекләрен күреп, гаиләләребездә иминлек, тынычлык булсын дип, теләгән теләкләребезгә, ниятләгән изге ниятләребезгә Аллаһ Тәгалә иң хәерлесе белән ирешүләребезне насыйп кылсын дип без телибез, без сорыйбыз һәм Аллаһка тапшырабыз. Бисмиллаһи тәвәккәлнә алаллаһ. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ. Аллаһның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте барчагызга һәм барчабызга да булса иде.